Кечкенә генә капсулада тулы бер тарих. Аны танк училищесын быел тәмамлаучылар үзләреннән соң укыячак курсантларга дип урнаштыра. Хатны барсы бергә язганнар. Сүз бара үзебезнең менә бу училищедагы 4 ел эчендә нәрсә узганыбыз турында. Аларга үзебезнең фикерләребезне керттек, үзебезнең шаянлыкларны 4 ел эчендә инде авыр яклары да булды. Җиңел яклары да, күп кызык моментлары да. Вакыт капсуласын салу традициясе 2019 елда барлыкка килгән. Хәзер алар инде 3 барсы да танк училищесының 100 еллык паркында урнаштырылган. Һәр кайсын салганнан соң 10 ел узгач ашарга тиешләр. На протяжении месяца примерно. Текст бер ай дәвамында язылды. Аны 2031 елда укыячаклар. Кызыклы булсын дип тырыштык. Булачак офицерларны котларга аларның тәҗрибәле хезмәттәшләре дә килгән иде. Вы сделали первый шаг. Сез армия тормышында үзегезнең беренче адымыгызны ясадыгыз. Афәрин, традицияларны саклыйсыз. Сезгә бәхет, уңышлар һәм карьера үсешен телим. Мы должны гордиться тем, что Без училище белән горурланырга тиеш. Биредә лаеклы офицерлар тәрбияләнә. Алар үзләренең хәрби бурычын намус белән башкаручылар. Бүген курсантлар әертәгә офицерлар быел уку йортын 110 кеше тәмамлаган. Тагын бер традиция училище геройлары һәйкәленә чәчәк салу. Выпускники подготовились по специальности. Чыгарылыш сыйныф укучылары танк бүлекчәләре командирлары белгечлеге буенча әзерләнде. Алар хәрби округ гаскәрләренә билгеләнәчәк. Араларында олимпиада җиңүчеләре, хәрби танк биатлонында уңышка ирешүчеләр дә бар. Инде иртәгә курсантлар биредә үк чыгарылыш бәйрәменә җыелачак. Быел училищены кызыл диплом белән 22 лейтенант тамамлый. Аларның 5-се алтын медальгә да лаек булган. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.